әйтерлек сүз бар. Менә Тимур әфәндегә карыйсың, үзе Урман арты мәдәният йорты җитәкчесе, үзе Башкорт автономиясе җитәкчесе урынбасары һәм башында барда түбәтәе кигән. Бу менә төрле яктан шуның кадәр мотор итеп килгән, бер-берсенә шулай тәңгәл килә торган әйберләр һәм дөрестән дә менә безнең шулай күп милләтле һәм тату яшәвебезне күрсәтеп тора. Тимур әфәнде, моннан чыгып сорау. Халыклар, кече милләтләр дип әйтик инде, әйме? Беренчедән Рәсәйдә яшиләр. Икенчедән бу очракта, мәсәлән, башкортлар Татарстанда яшиләр. Бу шулай ук тагын бер мөхит. Рәсәй җәмгыятенә татар мөхите килеп өстәлә. Һәм менә мондый шартларда үзеңнең милли үзаңыңны саклап калу, ассимиляциягә бирешмәү никадәр авыр бирелә башка милләтләргә дип әйтүем. Халмыгыз, хәйләкис достар, әлбәттә ошо хырау бик катмарлы. Бүгенге көндә ассимиляция ул безнең янда йөри, без күрәбез, ничек безнең яшь буыннар оныта үзләренең гореф-гадәтләрен, телләрен оныта. Һәм әлбәттә менә без бунда елган кешеләр бөтенбез ошо турында кайгырабыз һәм бөтен безнең кесебезне бирәбез ошо гореф-гадәтләрне, телләрне хаклар өчен. Ниндирәк чаралар кулланасыз? Мөмкин әйтергә, бунда инде төрле түгәрәкләр эшләп тора. Шул татарлар өчен, руслар, башкортлар, хәтта чуашларның да урын табылган безнең теге Урман арты мәдәният үзәгендә. Һәм төрле байрам чараларда без катнашабыз республика кимәлендә, шәһәрдә. Һәм соңгы вакытта 5 грант откан инек теге башкорт милли рухны саклар өчен, бу федераль нигезендә теге фонд культурных инициатив атала. Һәм соңгы безнең грант ул булды этнопроект башкорт хәзинәсе атала. Милли шундый грантны менә ел дәврендә без аны алып барабыз, фестиваль уздырырга ниятлибез ноябрь ахырында. Казан каласында аннары фестиваль күсә безнең Түбәнге Камага һәм Ярсалда дәвам итә. Менә шундый рәвештә эшләбез. Кунакларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез.